Азат, мин беләм, кайбер коллегаларыгызның концертларына йөрисез шулай бит. Әйтик әле күптән түгел генә Айдар Рәкыйповныкыннан кайттыгыз карап. Гадәттә менә концертлардан нәрсә аласыз үзегезгә? Айдарныкына килгәндә беренчедән Айдар минем дустым, икенчедән Айдар бик матур җырлый, бик чиста, без Гөлсинем белән дә менә шаккатып кайттык. Концертларга без гадәттә йөрибез, как говорится, үзең дә күрсәтергә, кеше дә карарга. Без килдек. Нәрсә теге әзерләгән икән, нәрсәдер үзең алырга мөмкин. Барыбер теге бер-береңнән карап өйрәнергә һәм үсәргә кирәк дип уйлыйбыз. Гөлсириннән кала кем белән дуэт җырлар идең? Мин җырлар идем, Гөлназ Асаева белән җырлар идем, Исия Бәдретдинова җырлар идем. Исия Бәдретдинова белән бер елны без почти дуэт язарга идек. Без аны җырында сайлаган идек, без аны текстында җибәргәннәр, ләкин килеп чыкмады кызганычка каршы. Әзрәк Шыгырдан хакында да сөйләшеп үтәсе килә. Бу иң бай авылларның берсе шулай бит. Әмма андагы байлык ничек исәпләнә? Менә кем иң бай кеше? Алай әйтеп булмый инде, кем иң бай кеше икәнне. Чөнки анда көндә байып торалар. Бүген берсе бай булса, иртәгә икенчесе бай. Бездә конкуренция бик зур. Менә юкка әйтмиләр бит, аны теге политиклар да күп әйтәләр. Конкуренция двигатель роста диләр бит. Менә бездә менә шушындый ук система белән бездә бер-берсеннән күреп арттырып эшлиләр һәм шул менә безнең авылны алга таба этәрә дә этәрә. Бүгенге көндә сез кыз бала үстерәсез шулай бит. Сылу исемле, без күрәбез инде социаль челтәрләр ашада, сез бик дус шулай бит. Ул сине бизәндерә дә, ясандыра да. Гомумән менә кыз баланы тәрбияләү ул ничегрәк? Ул рәхәт иң беренче чиратта. Түзәсең шулай бит. Түзәсең дип ул Юк, әйтик мәсәлән ясандырып куйгач. Ул миңа авыр түгел. Ул көндә килә башласа миңа инде алай бирмим. Но теге кай вакыт килә, иң мөһиме аның күңеле булсын инде. Чөнки менә әйтәләр бит, аны без вакыт бик тиз үтә. Менә шушы бәләкәй чаклар, аны сизмисең ничек үскәнен, телефоннан элекке фотоларны карагач кына, менә нәрсәлек күрәсең, ул нинди бәләкәй булган. Һәм хәзер ул нинди зур. Шушындай бизәндергән чаклар, ничектер уйнаган чаклар, кай вакыт ул мине анда феяга да киендерә, канатлар да элә. Иң мөһиме аңа рәхәт кенә булсын. Иң мөһиме аның исендә калсын. Үскәч теге каядыр еракта уйларында менә шушындай хатирә калсын өчен тырышырга кирәк. Аннан соң әйтәләр бит әле, әти белән кыз арасында аерым бер җылылык бар дип. Бу әйбер белән килешәсеңме? Әйе, мин аны тоям, мин сизәм, ул ничектер тартыла, сагына, ноксагына, өйгә кайткач гел теге бәйрәм шикелле каршы ала. Шуңа күрә менә җылылыкны нык сизәм. Азат, рәхмәт. Үзеңә рәхмәт. Без редакция исеменнән гаиләгезгә мәхәббәт һәм иҗатыгызда зур уңышлар телибез. Зур рәхмәт. Сезгә дә, сиңа да, редакциягә да уңышлар, зур рәхмәт чакыруыгыз өчен. Мин сезне карап барам. Һәм язылучыларга пока.